Исәнмесез, саумысыз дип сәламлыйм сезне мин Назлы Гөлсөнгатова. Сез атнаның популяр җырлары һәм җырчыларыннан торган Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын карыйсыз. Кайсы җырчыларның хәтере яхшы? Кем мәгълүматны язып, ә кем тыңлап исендә калдыра? Хәтерне яхшырту өчен җырчылар нинди лайфхаклар белә? Буларның барысын да алдагы минутларда ачыкларбыз. Күп көлсәң, гомерең дә озыная, хәтерең дә яхшыра. Рузилә Хәертдинова моны яхшы белә, шуңа күрә әлеге сулны яратып куллана. Премьера Рузиләнең үзенә сүзне бирәбез. Сүзләреңнән, карашыңнан сайладым мин сине генә мең чәчәкләр арасыннан. Сине иркәм яратканга канат мине минем әремдә бәгыргәем белеше шуны күңелгәем синдә генә. Һәр вакытта синең җылың, синең сының, йөрәгемдә сөю туеп, йөрим шуңа мин өчен. Сине иркәм яратканга канат мине минем әремдә бәгыргәем белеше шуны күңелгәем синдә генә. Бушы тугры, син башканы сөймәгәннән, яулаушы сине йөрәгемне, бары уйларым синдә генә. Сине иркәм яратканга шул канат мине минем әремдә бәгыргәем белеше шуны күңелгәем синдә генә. Хәтерне яхшырту өчен көн сайын яңа сүзләр ятлап торырга киңәш итәләр. Бу очракта икләтә файда була. Беренчедән, сүз байлыгыбыз күбәя, һәм инде хәтер дә яхшыра. Арслана да бу хакта яхшы белә. Сүз уңайыннан ул алдагы позициядә. Карыйбыз. Баса алмый
нәфес шикелле Айырылган елларым Башланыр да яңа дәрес Килерсең күп елмаеп Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемне Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемне Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемне Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемне Күземнән аңламадың Сүзсез генә сөюемне Күземнән аңламадың Киләсе резидентыбыз Айгөл Закирҗанова. Көзге каршына басып, бер-ике кабатлап чыкса, Айгөл барысын да хәтерендә калдыра. Ләкин менә тарих буенча күпме генә фактик мәгълүматны истә калдырырга тырышсам да, булдырып чыгара алмадым диде ул. Айгөлнең тарихын сөйләдек, инде үзенә күз салыйк. Сабый чакта белмәсә дә барысын Үсә төшкәч улым сырады Әти кая, нигә кайтмый диеп Кулларыма ятып елады Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең Башка ярны тапты юлларым Кечкенәдән белми үсте улым Әти назлы әти кулларым Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең Башка ярны тапты юлларым Кечкенәдән белми үсте улым Әти назлы әти кулларым Улың үсеп, буйга җитеп килә Бәхетләрен сорыйм Ходайдан Бар гомремне улым сиңа бирәм Күп газаплар күрдең болайда Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең Башка ярны тапты юлларым Кечкенәдән белми үсте улым Әти назлы әти кулларым Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең Башка ярны тапты юлларым Кечкенәдән белми үсте улым Әти назлы әти кулларым Узар гомер аккан сулар кебек Искә төшәр кылган ялгышлар Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә Аергандыр безне язмышлар Сабыемның яннарында һәр чак Терәк булды әби бабасы Әти белән әнигә гомергә Рәхмәт әйтеп кенә
Дуслар, яңа йылдыз телепроектына горизалар кабул итү дәвам итә. Әгәр дә син җырлыйсың һәм йылдыз буласың килә икән, ТНТV сайтына кер һәм анкетаңны калдыр. Барысы да синең кулыңда. Ә без исә үз чиратыбызда йылдызлар фабрикасы аша танылган мега популяр җырчы Иркәне карыйк. Популярлар рейтингын Ринат Рахматуллин дәвам итә. Әлеге җырчының хәтере бик яхшы икән. 20 ел элек нәрсә булганда исендә саклый. Узган ел бу көнне нәрсә эшләдең дип сорасаң, Ринат шундук җавап та бирә ала. Рахматуллинның тормышында оныту белән бәйле бер генә очрак булган. Бер вакыт җырчы юбилейда чыгыш ясарга оныткан. Бәхеткә тиз арада исенә төшергән һәм анда исән-имин генә тиз генә барып җиткән. Ләкин юбиляр бәйрәмен башламыйча 4 сәгать буена Ринатны көтеп утырган. Бу Ринат өчен зур сабак булган һәм хәзер Ринат Рахматуллин һәр вакытта да вакытында килә икән.
Юл буеннан атлап барам, сине күзли. Очрар микән бүген диеп күзләр сине эзли. Карлар ява, яңгыр ява, мин һаман барам. Бу дөньяда мин бары тик сине бит яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Күрдем сине башка белән җитәкләшеп барганыңны, аңа карап чын күңелеңнән шатланып елмайганыңны. Минем йөрәк шул вакытта белмим ничәгә ярылды. Аңладым мин шул чагында безнең юллар бит аерылды. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Шул юлымнан кабат барам, өмет һаман да өзелми. Моңсуланган күзләр генә кабат сине эзли. Кар туктады, яңгыр яумый, мин һаман барам. Соңгы сүзне сиңа әйтәм, мин сине яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Дуслар, интернетта бер лайфхак таптым. Белмим, дөрес микән, юк микән. Әгәр дә берәр әйберне кайда куйганыгызны онытсагыз, булай эшләргә кирәк. Беришәр бармак белән ике як чигегә басып торырга. Озак та үтмәс һәм югалган әйбернең кайда икәнен исегезгә төшерерсез. Лайфхакны җиткердем, сүзне Шәрипҗановларга тапшырам. Сүзем авыр булса, түзәм бары бала хакына. Онытылган сөю назларыбыз, очасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзәм бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирем кайнар кочакларны
Sağınıp kına kaldı söylerge. Unutulan süyün azlarımız, ışasılar gile yoktuğa. Kişire kız sözüm ağır bulsa, Түзәм бары. Үзгәрүләр язмагандыр безгә. Хисләребез беткән тапталы. Эх булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарыр. Онытылган сөйгән назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күн, сүзем авыр булса, Түзәм бары бала хакына. Unutulan süyün azlarımız, ışasılar gile yaktığa. Kişire gül, sözüm ağır bulsa, Түзәм bары bala hakına. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзәм bары bala hakına. Иҗат кешесенең башында мең төрле уй. Ничек концертка өлгерергә, нинди репертуар тупларга, нинди образ сайларга. Әгәр дә кешенең хәтере булмаса, иҗат итүе дә авыр булыр иде. Ләкин бу сүзләр Филүс Каһиров турында түгел. Аның иҗаты гөрли һәм ул барысына да өлгерә. Мега популяр, талантлы шәхес сезнең экраннарда. Birgalab jırlaymiz bu jırda, haydagiz. Жаным моңнар тулы, әйтер сүзем калды. Bir мәл барысы югалды, югалды. Пайларда, бүген син пайларда. Кайдан эзлим сине, кояшта айларда. Киек базы юллары, югары, югары. Исемем кабатлап, саныймын йолдызларына. Киек базы юллары, югары, югары. Исемем кабатлап, саныймын йолдызларына. Үткән җавапны беләмен эзлисең. Күп нәрсә үзгәрде, ник шуны сизмисең? Мин башка, син башка, тимә син язмышка. Күңелләр ышаган яралы атышка. Киеп базы юллары, югары, югары. Исемем кабатлап, саныймын йолдызларына.
Гүзәл Әхмәтова кешенең йөзен 5-6 тапкыр күрмичә, аны исендә калдыра алмый икән. Менә телефон номерларын бик тиз исендә калдыра, язмача вариантта булган мәгълүматны тизрәк тә үзләштерә икән. Ихлас төркемендә эшләгән вакытта безне радиога эфирга чакырдылар. Мин бу турыда онытып, авылга кайтып киткән идем. Кайтып җитүем булды, шалтыраталар. Син кая? Безнең радиода хәзер интервью башлана диләр. Төркемдә бергә җырлый торган коллегаларым, менә шулай минсез генә интервью биргәннәре мәңгегә истә калды ди Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл турында сөйләштек, аны бүген 3нче урынга куябыз һәм үзен карыйбыз. Күзе гади үзе кешкенә зәңгәр чәчкә алып килдең бүләк итеп кададың минем чәчкә сыйпап сидең чәчләремнән кыр чәчкәләре бирдең чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең сыйпап сидең чәчләремнән кыр чәчкәләре Мин сөйем шып-шып күзен күрер күзгә гадиемә күреп туя алмыйм үзен сыйпап сидең чәчләремнән кыр чәчкәләре бирдең чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең сыйпап сидең чәчләремнән кыр чәчкәләре Fikirdeň, şişken bilen yüreğime Sin uzun gelip fikirdeň, sin uzun gelip fikirdeň Музыкаль Каймак баскычлары буенча өскә үрмәлибез. Биредә Шахзат Разметов. Хәтерем яхшы, Аллага шөкер дип әйтә җырчы. Мәгълүматларны язма вариантта да тыңлап та исендә калдыра ул. Афәрин Шахзат. Очрашуларга соңга калырга яратмый торган җырчы ХИТ-ПАРАДның чираттагы позициясендә. Бүген мине көтмә. Әнигә барам. Yaratığını bilmedim, mine digen yarın seni gel.
язлыкларым сөйүнең йөрәккәем хәзер тели сөйүн синекән яратуыңны белмәдем миңа дигән ярым синекән яратуыңны белмәдем миңа дигән ярым яратып яшәм шатланып һәр көнгә хыялымда төнемдә дә син генә синекән яратуыңны белмәдем миңа дигән ярым Хөрмәтле тамашачылар, бу атнаның лидерын ачыклаганчы барлык резидентларны искә төшерик. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юллары. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти куллары. Бер ягымда кыяр, бер ягымда упкын, йөрәккә кадалган, ачып үткән укына. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Онытылган сөю назларыбыз Очасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзәм бары бала хакына Киек базы юллары югары
Дуслар, беренче урында бүген Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар. Әлеге гаилә җырлап кына калмый, ә икесе дә матур итеп шигырьләр сөйләргә ярата. Шигырьне ятлап сөйләү өчен дә яхшы хәтер кирәк бит. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар да 100% яхшы хәтер дип әйтсәк тә буладыр. Хит-парадыбызның абсолют лидерлары экраннарда котлыйбыз һәм карыйбыз. Күз камаша аклыклардан, сафлыклардан, саф хавасын булмай, туеп кичтә сулап, яндырмашы Раббым сагыш утларында. Дөнья матур бары, парлап атлаганда, янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Барам әле урам буйлап, хискә чумып, мондай матурлыктан булмай һич тә туеп. Бәхет бит ул һәр чак безнең янәшәдә, яши белү ничек рәхәт шуны тоеп. Яндырмашы Раббым сагыш утларында, дөнья матур бары парлап атлаганда, янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Кадерен белеп булган чакта янда парлар, артыбыздан һәр чак калсын парлы эзләр, ташып торсын күңелләрдән матур сүзләр. Яндырмашы Раббым сагыш утларында, дөнья матур бары парлап атлаганда, янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Менә шулай сизелми генә музыкаль каймак хит-парады да узып бара. Юри генә хәтерегезне тикшереп алыйк әле. Бүген 5нче урынны кем яулады? Ә 8нче? Ә 1нче урында кем иде? Әгәр дә дөрес җавап бирсәгез, димәк сезнең хәтерегез яхшы. 2нче атнага да музыкаль каймак хит-парадын карарга онытмагыз. Ә бүген музыкаль дөньяда гидегез мин, Назлы Гөлсүнгатова идем. Исән сау булыгыз.